Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Новоспасская бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Измайлова Роза Фатиховна да каршылый. Омтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны абыйсы Ришат Фатихович, килене Гөлнара Рафаиловна, балалары Гөлназ һәм Реналь котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 50 ел элек Иске Кулатка районы Югары Терешка авылында газиз кешебез дөньяга аваз сала. Ылыгаеп җитеп матур гаиләсен коралар һәм татулыкта татлы балаларын да тәрбияләп үстерәләр. Гомере буе кадерлебез йомшак күңелле, ылы йөрәкле булу сәбәпле балалар бакчасында тәрбияче ярдәмчесе булып хезмәт итә. Кадерлебез безнең, иртә белән уянып күзләребезне ачкач ук бүген синең бәйрәмең икәнлеген исебезгә төшердек. Бу көн безнең һәммәбез белән дә көтеп алына торган. Чөнки бүген дөньяга син газизыбыз тугансың. Син бездә бар булганга тормышыбыз ямьле, киләчәгебез дә якты күз аллана. Син тормыш сөючән, кайгыртучан, барыбыз турында да уйланып яшәүче якыныбыз. Туган ягыңнан еракларда яшәсәң дә күңелең синең һәр чак анда. Синең өчен туган үскән җир изге булып санала. Без һәммәбез дә синнән үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Матур киңәшләрең, якты теләкләрең өчен олы рәхмәт сиңа. Яшә кадерлебез бәхеткә күмелеп, көн саен шатланып һәм көлеп, яшә апабыз безне сагынып, без яшәрбез, хөрмәтләп сине, яратып. Синең кебек апа җирдә юктыр, бу мактау сүзләре дип уйлама. Гомерләр әкренләп үтәләр дип уфтанып авыр син сулама. Гомерләрнең әле уртасы бит, алда яшәргә максатлар бар. Синдәйләр гүзәл хатыннарга алда бәхетләр, шатлыклар бар. Котлы булсын якыныбыз юбилеең, бәйрәм сиңа шатлык китерсен. Якыннарың сиңа наз һәм җылы, бары рәхәт кенә җиткерсен. Шулай ук 24 апрель көнне яраткан племяннигыбыз Ринатка да 30 яшь тула. Ихластан аны да котлап китәсебез килә. Һәм иң җылы теләкләребезне юллыйбыз. Аңа исәнлек, уңышлар телибез. Һәр вакыт кешелекле бул, башкаларны үзеңнән түбән күрмә. Уйларың гел яхшылыкта булсын. Яшь, матур чагыңның кадерен бел. Һәр көнне сагынып искә алырлык булсын. Синең алда зур-зур үрләр, эшләнәсе эшләр, үтәсе юллар, җиңеллек белән барысында башкарып чыга. Без сиңа ышанабыз, сине яратабыз инебез. Авырлыклар каршында бер кайчанда югалып калма. 30 яшьлек юбилейда иратлар тимер була. Туган көндә тик бәхеткә, шатлыкка күңел тула. Бәхетле бул, Ринат энем. Бездән изге теләкләр, ярату һәм хөрмәт итү булсын бездән бүләкләр. Онытмый яшә безне дә, кунакларга кил ешрак, күңелләр янәшә булсын, булса да ара ерак. Хөрмәтле юбилярлар, чын күңелдән бар теләкләргә дә без дә кушылабыз һәм матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Bulutlarga tasma uristirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tüzel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilise kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sıfat yuatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıklı yugaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk.
Туган белән тормыш үзгәрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзгәрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Яшен һаман болытларны күзләп йөри. Болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзгәрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бу бик сирәк кан группасы. Бүгенгә бездә ул юк. Миндә бар. Без туганнар. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзгәрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзгәрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга.